Rayonның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сунгатулла Аллаһ безгә җәннәт тили дигән вәгазь сөйләде. Вәгазьдән соң район башлыгы Альберт Хуҗин бәйрәм котлауларын җиткерде. Аллаһның диненә шөкер итеп яшәсәк, без инде бик күп эшләрне, матур эшләрне эшләрбез. Рамазан төгәлләнде. Бер яктан бәйрәмгә шатланабыз, икенче яктан борчылу да бар. Чөнки без бу айда бердәм булып мәчеткә йөрдек, тәравихлар укыдык. Аллаһ карамагында булу зур гыйбадәт. Рамазан күңелләребездән китмәсен иде. Барчаларыгызны да шушы уразага итеп бәйрәм белән тәбриклимен. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да исәнлек, иминлек, бәрәкәт насыйп әйләсен. Һәм безнең инде шушы Рамазан айларында тоткан уразаларыбызны, укыган таравих намазларыбызны, кылган дога зикрләребезне Аллаһ Тәгалә кабулларыннан кылып, изге гамәл дәфтәрләрендә күрергә һәр барчаларыбызга да насыйп әйләсә иде. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, исәнлек, саулык, бәрәкәт тормышлар насыйп итсен барыбызга да. Ураза бәйрәмнәре котлы булсын, Ходаем. Илләр тыныч булсын, матур яшәргә язсын. Аллаһка шөкер, менә уразаларда уйламаган иле узды да китте. Бер ай дигән менә бер 70 дигән уразалар әйбәт булды. Гаеткә килүчеләр 2 рәкъәт намаз укыды, намаздан соң гает хөтбәсе әйтелде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.